Hayırlı günler. Şonanı җәйдән әзерлиләр. Җәйгә әзерлекне кыштан башларга кирәк дигән гыйбарә уйлап таптым әле. Менә без бүген Яшел Үзән районының иң популяр шәп туристик мәйданчыкларына килдек. Хәзер сезгә кызык мизгелләрне күрсәтәчәкбез. Глэмпинг табигать кочагында ялны һәм уңайлыкларны берләштерә торган ял итү урыннары. Иң беренче глэмпинглар Англиядә барлыкка килә. Соңгы елларны бу юнәлеш безнең илдә дә бик популяр. Россиядә 400дән артык глэмпинг эшли дип исәпләнә. Глэмпинг кунаклары кунакханә номерларыннан бер дә калышмый торган йортларда яши. Монда бар уңайлыклар да тудырылган. Монда мунча. Үз бармакларым белән тикшереп карадым, су җылы. Я шундый кичкенә генә алда без. Бу кеше билләхи язны көтеп утыра инде. Машина чыккан. Гадәттә авылда йөргәндә этләр үрә, ә монда бер андый тавышта юк. Зато псиләр бар. Аналар күп. Аның беренче яшәүчеләре белән танышабыз. Снежный барс. Нинди исем кушабыз бу мәчегә иптәшләр? Исемсез мәче әлегә. Комментарийларда калдырырсыз исемен. Сәлам, кызлар. Исәнсез? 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 Ишетәсезме бу ташны? Нинди тавыш дип уйлыйсыз? Кайсыгыз, кызлар? Сыерларның үзләренең курорт урыны. Менә монда Синаж ашыйлар. Umuman алар монда бик начар яшәми дип әйтә алам, чөнки бөтенесе дә чиста, бөхтә, үз урыннары бар. Сез канәгатьме? Канәгатьмесез дим. Канәгать диде инде башым булгады. Авылга кайтасыз да инде менә сезгә глэмпинг була. Авылда сыер, сарык, кәҗә белән шундый юк эффект. Әмма бушлай. Җитәкчене менә шулай каршы алалар. Турып басырга кирәк. Илдар, бу идея кайдан барлыкка килде, менә шундый глэмпинг ясау? Нам предложили поучаствовать в гранте. Мы поучаствовали и победили. Получили 3 домика вместо 10, правда. Но сейчас вот у нас есть глэмпинг. Без фермада басып торабыз. Сыерлар күпме сөт бирә? 200 литр бирә. Сырлар ясыйсыз? Сыр ясамыз. Сулугуни, брынза, эмеретинский, косичка копченая, чечил. Глэмпингта акча эшләп буламсың? Баю битеп буламы? Зарабатывать миллионы? Ну нет, миллионы здесь никто не зарабатывает пока. Ну, мы стараемся. Есть у нас зарплаты и 80, и 100 тысяч, есть и 50, и 30. Кто как работает, кто как участвует в развитии. Сыерларның һәрберсенең исеме бармы? У всех есть имена? Почти у всех, да, есть. Это бычок Мишка. Вон там красная Дашка стоит. Там любимка стоит. Вон там Мишка стоит. Вот Мишка стоит. Ничего Мишка бар? Сколько их? Сколько мишек? Ну, есть бычок Мишка. Я даже об этом и не думал никогда. Есть корова Мишка. И там 2 телят есть Мишек. Тышта бүген шундый матур кояшлы көн. Хәтта күзләрне ачып та булдым. Исәнсез. Аксакаллар җыена. Хәзер без барысын да ашатабыз. Тагын 2 мишка менә шушы була инде.
А можно что-нибудь на узбекском? Хуш келипсиз, но на татарском тоже это, по-моему, хуш келипсиз. Так даже и не скажешь. Вы мне скажите что-нибудь на татарском, я вам отвечу на узбекском. Хәлләрегез ничек? Айбат, Алла шүкір. Ну, то же Ой, самое. шулап! Сез татарча беләсез бу чыга? Yok, ben Özbekçe gapiraman. Нәрсә соң ул глэмпинг? Гади сүзләр белән әйтсәк, мотор, отель номерларын аласың һәм кушасың авыл хуҗалыгы. Килеп чыга глэмпинг. Безнең киләсе тукталыш этномузей татар авылы. Менә ичмәсәм, менә монда инде кәеф күренеп тора. Татар авылы комплексы 2010 елдан эшли. Әлеге урын татарларның һөнәрчелеге, милли ризыклары, гореф-гадәтләре белән таныштыра. Кунаклар үткәнгә сәяхәт кылып, элекеге татар авылының үзенчәлекләре белән таныша ала. Әлеге комплекс 17-18 гасырларда татарлар ничек яшәгәнен күрсәтә. Һәм шушында төрле районнардан, төрле республикалардан иске, борынгы йортлар җыелган. Дамир абыяларны шушында бер җиргә туплаган, һәм шунда уникаль Татарстанда бердән-бер комплекс ясаган. Это изготовлен в 1970 году в деревне Большие Щерданы, семья Баталовых. У меня вот целый мешок, одну могу подарить. О, күмүштен алтынга айленип чык. Все. Я, вот. Сергей, еще один раз. Давай. Ага. Все. Ага, открываем. Әлеге комплекска мин сезгә җәй көне килергә киңәш итәм, чөнки кыш көне монда салкын. Борынга да карасагыз бик ачык күренә. Бүгенге температура салкын кыскасы. Что там? Без хәзер кыстыбый пешерәбез. Сезнең менә шушы татар авылының комплексында Зөләйха күзләрен ача дигән фильмны да төшергәннәр бит, шулай? Менә шуның хакта да сөйләп китегез әле. Үзегез дә уйнагансыз икән. Үзем дә уйнадым да. Аны ничек булды инде? Аны кемдер әйткән, мисаң алар монда килделәр дә, аларга нәрсә ошаган? Аларга шундый җырт кирәк булган. Ул икегә бүленгән булсын, аерым ишекләр булсын. Ну, элек байлар кулак крестьяннар шулай яшәгән инде. Теге орта хәлле крестьян дип әйтсәң, алар да шулай яшәгән. Шуңа күрә аларга йорт ошады да, менә шул йортны итеп алар монда инде мин дә булдым, мәтәм. Шулай итеп монда 13 көн төшерделәр, кыш көне төшерделәр, февраль аенда. Димәк, без нәкъ съемка вакытына туры килдек. Дисәк тә була. Да. Менә шундый кар жауган инде, менә шундый итеп шулай төшерделәр. Анда Димәк, Зөләйханы Себергә җибәргән кеше сез инде, улаймы? Ул былай чыкты инде, анда теге режиссер әйтә, менә шулай бер кеше кирәк диye, давай Дамир абый син уйна дигәч инде, мин шул риза булдым. Анда минем ролем инде раскулачить итү. То есть анда без кирдек дүртәү инде. Анда мин шул сундуктан, анда бер сундук тора, шул сундукта Чулпан Хаматов җыклаган сундук инде. Шуннан ачып, инде акчалар эзләдем инде, мин акча тапмадым. Анда шкатулка таптым, шул сценарийда Чулпан Хаматов белән бергә төштек, бергә.